Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген бездә бик затлы кунак бар. Ул, Бөтендөнья татар конгрессының беренче рәисе, Татарстан Фәннәр академиясе академигы, тарих фәннәре докторы, профессор, безнең хөрмәтле милләттәшебез Индус Ризак улы Таһиров. Хәерле көн, исәнлек, саулык барыбызга да. Индус Ризакович, менә Бөтендөнья татар конгрессында сезне күрүемә мин чын күңелдән шат. Менә әле сезнең белән дә сөйләшеп утырдык, хатирәләрне яңарттык. Шундый рәхәт вакытлар булган. Әйе. Шушы татар конгрессының күтәрелеп кенә килгән вакыты. Менә бу очрашуны шуннан башлыйк әле. Ничек сез Бөтендөнья татар конгрессына килеп эләктегез менә бу? Эләктек. Менә ул бит инде иң беренче рәис, әйе бит, очраклы гына түгел бит инде ул. Шулай, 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 шулай. Моны, әлбәттә, җитәкчелек күрде. Минтимер Шәрипович күрде. Ул теләде, гомер буе менә мин әйтергә тиешмен, ул гомер буе минем теләктәшем. Әлбәттә, төрле вакытлар булгалады, чөнки арага керергә тырышучылар да булды, булмады түгел. Аларның кем икәнен дә беләбез. Ләкин мин дөресен әйтәм, мин беркайчан да беркемгә дә ачу сакламыйм. Миндә ачу дигән нәрсә юк. Юк ул. Шуның өчен менә Минтимер Шәрипович ул һәрвакыт менә безнең белән бергә булды. Безнең яндамы ул, түгелме, ә ләкин аралашып, күзәтеп, нитеп торды. Һәрвакытта да шулай булды. Шуның өчен менә бу конгресска килү, ул, әлбәттә, Аның инициативасы, Ривор Рамазановичның, Идиятуллинның инициативасы, бу менә шушы эшкә тотыну инде, әлбәттә. Һәм андыйлар бар иде инде. Ринат Харис, мәсәлән, ул шулай ук минем һәрвакыт теләктәшем булып килде. Бүген дә шушы рәвештә яши ул. Шуның өчен мин әйтә алам, менә конгресска, әлбәттә, килү бит ул менә бу бүлмәгә килеп керү түгел, менә бу бина бит безнең бит бернәрсәсебез дә юк иде. Без бит чараларның күбесен урамда үткәрдек. Һәм беренче урыныбыз безнең Министрлар Кабинетының 14 бүлмәле, 14 метрлы бүлмәсендә иде. Шунда булдык, бөтенебез дә. Шуннан башлап җибәрдек һәм менә бүгенге көнгә кадәр җиттек. Ләкин бит эш бүлмәдә түгел. Эш бүлмә тарлыгында түгел, татар дөньясының киңлеге турында сүз бара. Ул киң татар дөньясы. Менә шушы татар дөньясын чын мәгънәсендә безгә үзебезгә аны кайтару кирәк иде. Мин ни өчен кайтару дим, чөнки татар бит таркалып яшәгән. Бер-берсе белән аралашмый яшәгән. Шуның өчен инде, әлбәттә, һәрбер урында без кайда гына ничек кенә эшләмәсәк тә, татарны үзенең милләтенең бер зур өлеше икәнен күрсәтүне беренче урынга куйдык. Һәрвакытта да шушы мәсьәлә булды. Күп урыннарда булдык инде, әлбәттә. Очрашулар, аны инде сөйләп бетергесез. Менә бергә йөрдек без анда бик күпләрендә, бик урыннарда, бик күп урыннарда булдык. Булмаган урыннарыбыз калмагандыр бәлки. Россияне йөреп чыктык инде, бергәләп йөрдек. Мин дә сезгә ияреп йөрдем бит инде, радиода эшләгән вакытым ие. Әйе. Индус Вәгыш, менә моның, менә ничек уйлыйсыз, Бөтендөнья татар конгрессы оешуның төп максатын сез нәрсәдә күрәсез? Татарны бер бөтен милләт итеп дөнья мәйданына чыгарып һәм аның мәңгелеген тәэмин итү. Һәм шуңа инде, әлбәттә, тел мәсьәләсе, аның гореф-гадәтләре, аның дине, аның яшәеше, эчтәлеге шушы нинең. Шуның өчен инде без менә аны тулысы белән биләп алырга тырыштык. Һәм монда, әлбәттә, фән, фәнне без керттек баштан ук, фән. Фәнсез бу зур эшне эшләп булмый һич кенә дә. Татарның Россия өчен иң кирәкле милләт икәнлеген күрсәтү беренче урында булды. Без шуны эшләдек. Һәм моны, әлбәттә, Ельцин да күреп торды, күреп торды. Әйтергә кирәк, менә шул вакытта ул бирде 17 йөкләмә урындагы җитәкчеләргә. Татар мәсьәләсенә кагылган унҗиденче йөкләмә. Сез үтәргә тиеш шушы унҗиденче йөкләмәне. Ә без тикшереп тә йөрдек. Һәм Үтәләме, юкмы? Әйе, үтел, үтәләме бу, юкмы? Һәм ул безгә бик нык ярдәм итте. Мин ни өчен әйтәм? Чөнки безгә менә шушы урындагы җитәкчелек белән үзебезнең татарларыбызның якынаюы, аңлашып яшәве кирәк иде. Менә әйтә алам, менә бүгенге көндә без ул максатка ирешә алдык. Ирешә алдык. Бик күп губернаторлар белән дуслашып, аңлашып яшәдек. Һәм инде әле үзләренең урыннарыннан киткәч тә алар ныклап безне һаман да искә төшереп тордылар. Әйтик, Екатеринбургны ал. Саратов. Әйе, Саратовны ал, Самараны. Төмәнне. Әйе, әйе, әйе. Бөтенесенең дә губернаторлары белән без һәрвакыт дустанә яшәдек, әлбәттә. Мин хәтерлим ул вакытларны. Әйе, аңлашып яшәдек. Һәм менә Татарстанның Россия э, Татарстанның иң беренче өлкәләр белән э, төзегән килешүе шартнамәсе ул Екатеринбург белән булды. Һәм монда без үзебезнең эшебезне эшләдек. Эшләдек, ни өчен дип әйтәм, мин менә без әлбәттә ниндидер рәвештә дәүләтнең дә ниндидер бурычларын үти килдек. Менә безне әйтик Екатеринбургка баргачтын, безне анда дәүләти рәвештә кабул иттеләр, чөнки безнең конгрессның бюросында министрларыбыз да бар, әйе бит, алар бөтенесе вәкаләтле кешеләр. Шуның өчен әле безнең алар урыннарда үзләренең үзләренең менә шушы дустанә кешеләре белән үзләре дә килешүләр төзеп яшәделәр. Үзләре дә шулай. Һәм менә шушы нигә без иң беренче Россия Татарстанның иң беренче төзегән килешүе шартнамәсе ул Екатеринбург белән булды. Без аны эшләдек. Без эшләдек аны. Һәм аның җитәкчесе ул вакытта әле Ельцинны алып ташлаганнар иде, ул түгел иде анда. Кем иде ул, Алексеев идеме? Ул әле молодец, рәхмәт дип әйтте. Чөнки без юл ачтык менә ике нинең өлкәнең, Татарстанның һәм Свердлов өлкәсенең шушы килешүе бер, беренче булды ул. Аннан соң алар булды инде, әлбәттә. Һәм Башлангычы татар конгрессы белән бәйле. Әйе, әле, әлбәттә, татар конгрессы эшләде моны. Егермедән артык менә шушы күчмә утырыш кына үткән урыннарда. Ә ничәмә-ничә конференция үткәрдек. Ә шушы ук Екатеринбургның университетында әле бит ачылды татар телен өйрәнү лабораториясе. Ачылды, аны кем эшләде? Аны без эшләдек бит. Андый нәрсәләр күп булды, әлбәттә. Ул Саратов булсын, ул Самара булсын, төрле урыннар. Гимназияләр, әй, мәктәпләр. Әйе, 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 әйе. Менә шушы рәвештә эшләүне инде мин нәрсә дип әйтәм? Менә ару талы дисең, арытмый иде ул әйбер. Арытмый иде, чөнки күңел, күңел менә шушы нигә шатланып яшәде һәрвакытта да. Әгәр дә, әлбәттә, уңайсызлыклар да булгандыр инде, ансын, ансы хәтердә калмаган. Калмаган, әйе. Дөресрәге, шактый еллар узган, әй бит. Шактый юллар узганбыз, күп эшләр башкарылган милләт тормышында. Аны теге ашаган белми, тураган белә диләр бит инде. Күп вакыт узган. Менә сез хәзер үзегезнең олуг юбилеегызны, 85 яшьлек юбилеегызны билгеләп узасыз. Бик зур дата. Менә сез шунда үз акылыгызда, сәламәт килеш, әй бит. Барысын да хәтерләп, бу безнең өчен дә, татар милләте өчен дә зур байлык. Сезнең белемегез, сезнең башкарган эшләрегез ул милләтебез алдында бәяләп бетергесез. Без сезне чын күңелдән юбилей белән котлыйбыз. Менә үзегезне шушы яшьтә ничек хис итәсез? Нәрсә дип әйтим инде? Татар итеп хис итәм. Нәкъ Мәҗит Гафури язганча. Нәрсә дип яза? Бер адым алга атлыйм да, мин борылам артыма. Халкым ни рәвештә икән дип карыйм мин халкыма, ди. Менә шул мин дә шул рәвештә алга барам, Калмаска тырышып, әлбәттә. Һәм артка да карыйм. Әле алай гына да түгел, як-якларга да карарга туры килә, чөнки анда да төрле рәвештәге яшәеш, ансы да безнеке. Шуның өчен бүген дә шушы рәвештә. Ничек булган, шулай. Без сезнең белән, Илнур Закирович, бик рәхәт эшләдек. Сез һәрвакытта да ашыкмыйча, кабаланмыйча, тыныч кына, кирәген эшләп, менә рәхәтләнеп эшләргә мөмкинлек биргән җитәкче. Менә хәзер киләсе елга шушы безнең башлангычка, сезнең җитәкче булып башлап киткән оешмага, Алла бирса, 30 ел тула. Менә сезнең бүгенге конгресска нинди тәкъдимнәрегез һәм теләкләрегез бар? Әйтегез әле, ничек бар, шулай әйтегез. Мөстәкыйльлек җитеп бетми бүгенге көнне. Мөстәкыйльлек ул шактый вакытларда дәүләти фикердән дә аермалы, алар әйтә алмый торган сүзләрне дә әйтә алырлык рәвештә булу кирәк. Бүгенге көнне, Әле бу җитеп бетми. Бу кирәк, һичшиксез кирәк. Мөстәкыйльлекне ныгытыбрак яшәүне беренче урынга куяр идем. Эшләү бар, эшли беләләр. Журналистлар да, гомумән, конгресста эшләүче күпләр. Менә Римзил кебек безнең ана, андый син, синең кебек кешеләребез бар, Аллага шөкер. Алар булган чагында, әлбәттә, уңышларга ирешеп була. Чөнки конгрессны башка оешмалар булуга да карамастан, беркем дә берничек тә алыштыра алмый. Ул бердәнбер шушы рәвештәге оешма. Менә шушы рәвештә дәвам итсәгез эшегезне, мин бик шат һәм риза булыр идем. Дөрес Закович, менә безнең бит инде татар стратегиясе бар, әй бит. Милләтебезне ничек тә булса саклап калу, яклап калу, үстерү һәм аны киләчәк буынга туган телебезне, мәдәниятыбызны, гореф-гадәтләребезне җиткерү өчен эшләнелгән документ инде ул. Менә шушы стратегия турында фикерләрегез нинди сезнең? Менә монда Шуны әйтергә кирәк, иң беренчесе, әлбәттә, менә кем күпме генә тырышмасын татарны бетерергә дип, татар бетә торган халык түгел. Татар мәңгелек халык. Аны изделәр дә, аны кыйнадылар да, аны таптадылар да, аны диненнән дә яздырырга тырыштылар, бәкеләргә дә батырдылар, авылларыннан, җирләреннән кудылар. Ә ләкин татар исән. Исән генә түгел, бүгенге көнне башкалар өчен мисал тудырып яши. Ни өчен? Чөнки яңарда менә шушы яшәү көче канында татарның. Яшәү көче. Аның менә шушы һәрбер кысрыклауларга үзенең җавабы туа торган. Ул кычкырып йөри торган җавап түгел, яшәеш җавабы. Халыкның яшәеш җавабы ул, халкыбызның. Шуның өчен чукынмады да, Юкка да чыкмады. Һәм бүгенге көнне әйтә алабыз, менә безнең авылларыбыз. Аларны кайчандыр руслар кулына күчкән авыллар бар иде. Алар бүген кире татарлашып бара. Татарлар кайта шунда. Татарлык кайта. Менә югалган татарлык бүгенге көнне кайта менә. Ә бу Россия өчен мисал. Мин авыл авыл яшәешен махсус рәвештә әйтер идем. Чөнки Россиянең авыллары таркалып бетте диярлек. Алар мескен хәлдә. Ә безнең авылларыбыз, татарның авыллары яшәү мисалын биреп тора. Безнең унар мең авылларыбыз бар. Андый авыл Россиядә бер кайда да юк. Юк, юк. Ул Татарстан гына түгел, ул ул Чуашстанда да, ул Пенза өлкәсендә дә авылларыбыз бар менә шушы рәвештә яши торган авылларыбыз. Һәм татар менә шушы авырлыкларын да җиңеп, ни рәвештә яшәргә мөмкин икәнлеген Россиягә мисал тудырып тора. Шуның өчен мин әйтер идем, менә күпләр, кайберәүләр бар инде менә татар факторы, татарлар Россияне таркаталар. Юк, нәкъ киресенчә. Россиянең ныклыгын булдыра торган халык бу. Татар. Татар факторы заманында Мәскәү дәүләтен барлыкка китергән булса, бүгенге көнне ул аны ныклап яшәтергә тырышучы фактор. Моны һичкем берничек тә инкарь итә алмый. Индус Закович, Бик зур рәхмәт сезгә. Сезнең белән сөйләшеп утырырга шундый рәхәт, сезне тыңлап утырырга шундый рәхәт. Әле бу безнең, Алла бирсә, очрашуыбыз дәвамлы булыр. Без сезнең белән менә шушы 30 еллык урын уңаена без тапшырулар эшли башлыйбыз. Әлбәттә, сез безнең консультант та, сез безнең кунагыбыз да, сез безнең ярдәмчебез дә, сез безнең киңәшчебез дә булырсыз дип ышанабыз. Исән-сау гына булыгыз. Без сезне бик хөрмәт итәбез. Без дип әйтүем мин күз алдында Миллионлаган милләттәшләребезне күз алдында тотам. Исән-сау булыгыз, очрашып торыйк. Уңышлар сезгә, сәламәт булыгыз, ярыймы? Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бүген безнең тапшыруыбызның кунагы, Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитетының беренче рәисе, Татарстан Фәннәр академиясе академигы, тарих фәннәре докторы, академик, профессор Индус Риза улы Таһиров булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам.